дәүләт имтиханына кадәр 1 сәгать калып бара. Егет һәм кызлар бүген рус теленнән сынау тапшыра. Бу укучылар соныннан да аңлашыла. Әлеге фәннән имтихан аттестат алырга теләгән һәркем өчен мәҗбүри. Әдилә Миндубаева химиядән сынау биргән инде. Шуңа үзен хәзер ышанычлырак хис итә. 2 ел әзерләндем инде. Тестларны бөтен үзендә ясадым, сочинениемне репетиторларга йөрдем. Кошата инде әзгенә шул. Вот, булай нормально ала берсе була. Бөтен әйбер. Устюгова 6305. Имтиханны нинди бүлмәдә тапшырасын карап, мөгаллимнәренең хәйр-фатихасы белән мәктәпкә узалар. 6-нчы гимназиягә бүген Мәгариф һәм фән министры Илсур Хидиуллин да килде. Рус теленнән белемнәрен бүген 14303 укучы тикшерә. Алар өчен республикада 108 пункт эшли. Шуларның 24-е укучыларның өйләрендә җиһазландырылган. Имтихан барышын 5000гә якын укытучы күзәтә. Һәр сыйныфта видеокамера бар. Бер көн калганда экзаменга мен утырдым инде башта. Ничек бөтен нәрсә була дип, потому что вообще инде бу минем беренче экзамен. Вообще минем гомердә жал иттем инде, чтобы экзаменны яхшылап бирергә дип. Әнием бик борчыла. Әйтте, кызым, синең башта да була. Чыгарылыш сыйныф укучыларын җитди биремнәр көтә. Аларны уңышлы үтеп чыгу өчен 83-нче лицей кызларының үз сире бар. Все получится, мы думаем. Да, главное собраться, не переживать. Мы сдадим. Күрәбез бүген балаларыбыз бераз каушаган, куркалар, ләкин инде без аларга трек булсын өчен үзебез дә монда экзамен пунктына килдек. Һәм инде кергәндә мәктәпкә төрле фразаларда яздык. Мәсәлән, син булдырасың, имтиханнар дөньяда теге иң мөһим нәрсә түгел дигән. Татарстанда рус теленнән нәтиҗәләр гел яхшы. Соңгы 5 елда уртача бал федераль күрсәткечләрдән югарырак. Узган ел безнекеләр 72 балга диярлек тапшырган, илдә бу сан 68 иде. Шул ук вакытта 2022-дә республикада уртача күрсәткеч тагын да югары була. 3нче ел 72-дән артыграк иде. Шуңа күрә әзрәк кимеде бултыр. Быел өметләнәбез яхшырыр дип. Мин уйлыйм, ул да иң куркынычлы түгел. Безнең рус теленә булган мәхәббәт, аңа булган караш, ул безнең балалар тарафыннан гел артып тора, үсеп тора. Узган ел 59 укучы рус теленнән 100 бал җыйган. Быелгы имтихан нәтиҗәләре 14 июньдә билгеле булачак. Олия Сабирова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы.